Ошонда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез бүгүнкү чыгарылышның төп темалары. Әлмәтлеләр кыргалдарлар тузагына элеккен. Ознакайда төзелеш проектлары хакында киңәшмә узды. Мәктәпләр арасындагы спартакиада тәмамланды. Татарстанлыларга урманнарга кирүүнү шикләячәкләр. Республика халкына агачларны зарарлы организмнардан эшкәртелү сәбәпле урман территориясенә кирүү 3 атнага шикләнәчәк. Тиешле карарга Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин кул куйды. 21 көн дәвамында урманнарда булыгына түгел транспортта йөрүдә тыелачак. Эшкәртелә торган участок шикләреннән 300 метр ераклыкта кисәтү аншлаглары урнаштырылачак. Шикләү Ознакай, Аксубай, Актаныш, Алексеевск, Әлки, Минзәлә, Мөслим, Яңа Шишмә, Норлат, Сарман, Чирмешән һәм Чистай урманчылыклары территориясендә гамәлдә булачак. Шулай ук Татарстан Республикасында янгынга каршы махсус режим тәмамланды. Ул 17 апрельдән 10 майга кадәр кертелгән иде. Ләкин бу урманнарда шикләүләр юк дигән сүз түгел. Сон һәм гомуми зыян буенча янгыннар барлык техноген гадәттән тыш хәлләр арасында беренче урында. Янгыннар кешене һәр вакыт һәм һәркайда озата бара ала, һәм аның нәтиҗәләрен бер кайчан да алдан күреп бетереп булмый. Янгыннарны булдырмас өчен гадәттән тыш хәлләр инспекторлары гел профилактик чаралар үткәреп тора, шикләүләр кертә. Ләкин һәр кеше алардан башка да куркынычсызлык техникасын үтәргә тиеш. Яз көне иң беренче киңәш ул йорт территорияларын чистарту. Погода весной очень изменчивая, и даже небольшие очаги возгорания при ветре могут развиться на большие площади и принести крупный материальный ущерб как населенным пунктам, так и лесам. Поэтому необходимо в частных жилых домах на своих территориях провести уборочную работу вовремя, очистить территорию от сухой травы и мусора, и тем самым оградить себя от опасности возникновения природных пожаров. Ачык утны махсус җиһазландырылган урыннарда гына кулланырга рөхсәт ителә, ләкин берничә таләп үтәлгән очракта. Ачык ут 1 метрдан да артык булмаган чокырда гына рөхсәт. Ул урын иң якын объекттан 50 метрдан да ким булмаган, ылыслы урманнардан 100 метр һәм яфраклы урманнардан 30 метр ераклыкта урнашылырга тиеш. Территория коры үләннән, янучан материаллардан 10 метр радиуста чистартылырга тиеш. Ачык ут кулланган кешенең махсус янгын сүндерү чаралары. Шулай ук янгын күзәтчелеге подразделениесен чакыру өчен мобиль элемтә чарасы булырга тиеш. В течение всего периода использования открытого огня до прекращения процесса тления должен осуществляться контроль за нераспространением горения за пределы очаговой зоны. После использования открытого огня место очага горения должно быть засыпано землей или залито водой до полного прекращения горения. Секундына 5 метрдан артык тизлек белән җил искәндә, шулай ук ылыслы агачлар астында, торфлы туфракларда ягу тыела. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер бала кыргалдарлар тарафыннан китерелә. Узган тәүлектә алдау фактлары буенча Әлмәт полициясенең дежур частенә 3 гариза килгән. Гомумән алганда зыян күрүчеләр аферистларга 2 миллион сумнан артык акча җибәргән. 42 яшьлек хатын-кыз криптовалюта сатып алудан акча эшләргә теләп 2 миллион сумга якын акчасын югалта. Интернетта ул криптовалюта сатуда акча эшләү тәкъдиме белән игъланга тап була. Кызыксынып, күрсәтелгән сылтама аша узып, кирәкле кеше белән элемтәгә керә. Билгесез аңа эшнең асылын аңлата. 27 апрельдән 9 майга кадәр хатын-кыз аферистлар хисабына 1 миллион 991 мең сум акча күчерә. Шуларның 800 меңе кредитка рәсмиләштерелгән. 10 майда мошенниклар хатын булган чатны бетерәләр һәм зыян күрүченең телефон номерын блокировать итәләр. Шуннан соң хатын бу эшне алдау икәнен аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. 25 яшьлек тагын бер Әлмәтле дә шундый ук схема буенча алданган. Ул мошенникларга 10 мең сум акча бирергә өлгерә. Бер заман ул бу эштән шикләнә башлый, полиция бүлегендә ул чыннан да мошенникларның хәйләләренә эләккәненә инана.
Тагын bir кыргалдарлар корбаны 24 яшьлек Ират газ-бетон блоклар сатып алганда алдана. Ул кирәк булган төзү материалларын сатып алырга теләп интернетта белдерү таба. Сатучы белән элемтәгә керә һәм аның хисабына 100 мең сум акча күчерә. Нәтиҗәдә акчасыз һәм төзелеш материалларсыз кала. Хәзерге вакытта барлык фактлар буенча җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге материаллары буенча Алия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин катнашында күчмә киңәшмә узды. Очрашуда районда барган төзелеш эшләренең барышы хакында фикер алышынды. Ознакай халкы өчен нинди проектлар тормышка ашачагы хакында алдагы видео язмада. Яңа юлда спорт комплексы халык соравы буенча төзелә. Биредә яшьләр күп, халык спортны ярата. Балаларны йөртер өчен дә бик яхшы урын булачак бу. Әлеге проект республика программасы буенча гамәлгә ашырыла. Яңа ел халкы күптән сораганнар, безгә дә бер шундый спорт комплекс кирәк дип, менә Аллага шөкер, быел шундый спорт комплекс төзелә. Бик зур рәхмәт үзебезнең рәисебезгә, Рустам Нургалиевичка. Аның ярдәме белән безнең шәһәребездә, бу яңа юл микрорайонында шундый өр-яңа спорт комплексы булачак. Бүгенге көндә монда инде фундамент эшләре төгәлләнеп килә. Футбол манежы август ахырында файдалануга тапшырылырга тиеш дип белдерделәр җитәкчеләр. Алга таба очрашу шәһәрнең юбилейный стадионы янында төзелеп килүче 9 катлы заманча йорт янында дәвам итте. Йорт 63 фатирлы булачак. Шәхси җылыту системасы, панорамалы тәрәзә, лоджиялар, ишек алдында машиналар парковкасы, балалар уен мәйданчыгы һәм ял зоналары каралган. Безнең ишек алды программасы кысаларында да киң кырлы эш алып барыла. Районның 34 ишек алдында төзекләндерү эшләре башкарыла. Безнең ишек алды программасы буенча Азнакай районында безнең 34 двор каралган. Ул инде безнең Азнакай шәһәрендә генә түгел, өч авылда, Актүбәдә менә 9 двор. Ул инде безнең шуннан да президентның бик яхшы программасы рәисебезнең. Бүгенге көндә менә бөтен җирдә безнең эшләр бара, дворларда, 34 дворда да эшләр башланды дияргә була. Һәм инде менә әйткәнемчә 6 подрядчик бүгенге көндә эшләп килә. Шуңа күрә менә безгә тиз арада менә шундый тротуарлар, яңа тротуарлар, һәм инде яңа мәйданчыклар, керелә торган урыннар, аларны барысында тиз арада безнең эшләп бетерү безнең төп бурыч булып тора бүгенге көндә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин җитәкчелегендәге комиссия төзелеш эшләренең барышын карап, программа үтәлешенә уңай бәя бирде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2023 елга бердәм һәм төп дәүләт имтиханнарының расписаниесе билгеле. Мәгариф министрлыгы буйрыгы тексты нигезендә 11 сыйныф укучылары арасында БДИ 26 майдан башлана. Бу көнне география, әдәбият һәм химиядан имтихан тотачаклар. 29 майда рус теле, 1 июнь төп һәм профиль дәрәҗәдәге математика, 5 июнь тарих, физика, 8 җәмгыять белеме, 13 июнь чит телләр, биология, шулай ук 16-17 июнь чит телләр. 19-20 июньдә 11 сыйныф укучылары информатика һәм мәгълүмати коммуникацион технологияләрдән бердәм дәүләт имтиханын тапшырачак. Алдынгылар хәрәкәте движение первых илкүләм балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәтенең Татарстан бүлеген җәйге сменаларда катнашырга чакыра. Иң беренче смена башланырга инде санаулы көннәр генә калып бара. 24 майдан 10 июньгә кадәр костер яшьләр үзәгендә бушлай интенсив узачак. 14 яшьтән 17 яшькәчә 150 егет һәм кыз үзләренең галимнәр ролендә сынап карый. Тикшеренү эшләре белән таныша. Үзләренең уку йортларында фәнни клубларның үсеш планын булдыра алачак. Гаризалар 15 майга кадәр кабул ителә, 20 майга кадәр гариза биреп, время первых команда Казани сменасына барып була. 1 июньнән 18-нә кадәр лидер сыйфатларын арттыру, үз проектларны булдыру, клублар үсеше планнарын уйларга теләгең бар икән, budivdvижение.rf сайтында гариза булдырырга ашык. Әлмәт районы мәктәпләре арасында уку елы дәвамында барган спартакиада тәмамланды. Аның соңгы этабы игры ГТО нормативы уеннары булды. Команда ярышлары Адымнар полилингваль гимназиясендә узды. Районыбызның иң спортчан укучылары белән Лиме Хәсәншина аралашып кайтты. Районыбызның 24 мәктәбенең иң җитез укучысы бирегә җыелды. Һәр мәктәптән 3 кыз һәм 3 егеттән торган команда яклый. Например, заступили, не допрыгнули, тоже говорит нет. Пошла третья попытка, уже 10 секунд штрафа.
Hava торышы жылы булу сәбәпле ИГРГТО ярышлары урамда узды. Ел сайын уздырылучы чара мәктәп укучыларын сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итә һәм спортка мәхәббәт уята. Гимнастика, акробатика, бокс, триатлон сейчас. Первый взрослый во всех спортах. Стремлюсь к КМС и дальше, больше. Сегодня, в принципе, все прошло легко. Каждый этап прошелся довольно-таки просто. Желаю всем удачи. ГТО нормативлары уйыны форматы республика күләмендә дә күбрәк үтә башлады. Әлеге юнәлешне үстерәчәк безди оештыручылар. Испытание, получается, у всех идет одинаковое, да? Все выполняют прыжок, отжимания, приседания и пресс. Но у мальчиков свое количество, получается, сразу, да, у девочек свое чуть поменьше. Ярышлар булгач, үз кагыйдәләре бар. Җиңүче исеме өчен көрәштә иң төп 2 кагыйдә үтәләргә тиеш. Команда должна выполнить правильно, во-первых, да, чтобы не получить свои штрафы, но и также быстро, потому что командный успех будет зависеть как раз от всех 6 участников. Сентябрь айыннан башлап майга кадәр мәктәп укучылары үзләренең спорттагы осталыкларын күрсәтте. Уку елы дәвамында барган спартакиада, җиңел атлетика кроссы, мәктәп футбол, волейбол һәм баскетбол лигаларыннан, чоңгыда узыш, шахмат турниры, олимпиада, йөзү, 1 май эстафетасы кебек ярышлардан торды. Спорт для меня, наверное, это самое первое, то, что есть. Я занимаюсь спортом 10 лет. Основной вид спорта – это акробатика. Хожу в сборную России, кандидат в мастер спорта и призер международных соревнований. Ярыш нәтиҗәләре буенча 1-нче урында 17-нче мәктәп командасы булды. Лина Хәсән, Шындамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кичә калабызда югары белем бирү йортлары студентлары арасында да йомгаклау этабы җиңел атлетика буенча ярышлар узды. Студентлар 100-408 метр һәм километр ярым йөгерде һәм эстафетада катнашты. Иң җитез егетләр командасы дип нефть институты командасы табылды. Кызларда алардан калышмый, калабызның иң тиз йөгерүче кызлары Агни студентлары булып чыкты. Урта махсус белем бирү йортлары студентлары спартакиадасы да тәмамланды. Иң тиз йөгерүчеләр Әлмәт физик культура клияты кызлары һәм политехник техникум егетләре булып чыкты. Самарда тхэквондо буенча Россия кубогы узды. Республикабызның җыелма командасы составында Әлмәт спортчылары да үзләренең әзерлекләрен күрсәтте. Россия беренчелегендә Артур Якупов һәм Иван Климин алтын медальләр яулады. Билбау фестивалендә Олег Сергеев, Кирилл Кузнецов һәм Дарья Тараканова да чемпионнар булып чыкты һәм беренче урыннарны алды. Быел Луч телекомпаниясе үзенең 32 еллыгын билгеләп үтә. Бәйрәм хөрмәтенә без 32 бүләк уйнатырга булдык. Атнага 2 тапкыр безнең телеграмма каналында һәм ВКонтакте төркемендә без телекомпания тарихына багышланган конкурслар, викториналар, сораштырулар оештырачакбыз. Яңалыкларыбызны күзәтеп торыгыз, уңышлар. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.